Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәләме Иске Атлаш авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Сырыжетдинова Разия Якуб кызына юллана. Бүген 12 декабрь көнне ул үзенең 60 яшьлек туган көнен каршылый. Әлеге матур юбилее белән ихластан аны апасы Тәүхидә, Рәфика, Наҗия, Флюра һәм Мөнирә, Рауза апасы котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез Иске Атлаш авылында гаиләдә 3нче бала булып дөньяга туа. Гади авыл баласы булып үсеп, мәктәпне тәмамлап Самара шәһәренә китә. Ләкин туган ягы барыбер аның күңелен нык тартып тора. Шуңа да инде ул янәдән үз ягыбызга кайтып, тормыш иптәше Җанша белән гаилә коралар. Мәхәббәттә батыр уллары, матур кызлары туа. Бүгенге көндә Гөлназ да, Газинур да Самара шәһәрендә үз гаиләләре белән гомер кичерәләр. Разия безнең иң олы байлыгы, 4 оныгы. Шөкер Алла, алар барысы да әниләрен, әбиләрен тик шатландырып кына матур яшәп киләләр. 60 яшь булуына карамастан, сеңлебез бүген дә әле актив эш алып бара. Авыл мәдәният йорты җитәкчесе булып хезмәт итә. Алтын йөрәкле, киң күңелле кардәшебезгә юбилее уңаеннан без саулык, исәнлек, бетмәс төкәнмәс позитив энергия, рухи ныклык, иҗади көч һәм бар теләк максатларның чынга ашуын телибез. Шундый ук үз Разиябез булып гомерлеккә калсаң иде. Яраткан сеңлебезнең юбилеена килдек. Разияны бәйрәм белән тәбриклик әле дидек. Без бу матур дөньяларда дус һәм тату яшибез. Бәйрәмнәр дә бергә уза, бергә безнең ишебез. Разия ул ут хатын, нык тота гомер атын. Русча әйтсәң боевой, кыскарак әйтсәң алтын. Кайда бара шунда үтә, җилгә очмый сүзләре. Җаншасы бигрәк тырыш, пар килгәннәр эзләре. Инде менә узак еллар бергә гомер итәләр, бер-берләрен яклап, саклап тормыш юлын үтәләр. Шатлыгын да, борчуын да бергәләп бүлешәләр. Туганнар, дуслары белән кунакка йөрешәләр. Разия, тәбрик итәбез, котлы булсын бәйрәмең. Кабул итче бүләк итеп шушы шигырь бәйләмен. Җанша белән гомер буе гел янәшә атлагыз. Мәхәббәт, хөрмәт хисләрен югалтмыйча саклагыз. Балаларыгыз һәр вакыт сөендереп торсыннар. Оныклар да үсеп җитеп матур гаилә корсыннар. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан аермасын. Парлы канатларыгыздан Ходаем кайырмасын. Ир хатынга, хатын иргә терәк булырга кирәк. Иң яхшы теләкләр белән тибәдер безнең йөрәк. Шушы туганлык җепләре өзелмәсен гомергә. Без бит туганнар әле дип, яшик гел бергә. Хөрмәтле Разия Якубовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Теләкләргә котлауларга баш аяктан чумган көн.
күңелнеке.